Иртәнге кунакларыбыз әниле кызлы чибәр кызлар ашыга-ашыга студиябызга килеп тәҗиттеләр. Исәнмесез, Эльвина, сәлам Раяна, ничек хәлләрегез, ничек килеп җиттегез? Исәнмесез, барысы да яхшы, Аллага шөкер. Йөгерә-йөгерә сезгә яңа килеп җиттек. Эльвина әле ул җырчы гына түгел, безнең тамашачылар инде яхшы белә, ул безнең әле шоу-без тапшыру алып баручысы да. Эльвинаны инде без еш күрәбез, якыннан беләбез. Эльвинаны таныштырып китәлебез син безне Раяна белән. Раянага ничә яшь, нәрсә белән шөгыльләнә ул? Раянага 4 яшь. Без төрле әйберләрдә шөгыльләнәбез диясем килә, төрле түгәрәкләргә йөрибез. Теге бала бакчасыннан башка дин халая. Biz şөгыльләнәбез бассейн белән, yüzәбез. Бию түгәрәгенә йөрибез. Хәзерге вакытта бик инглиз теле белән шөгыльләнеп киттек. Шулай ук тагын нәрсә, музыка мәктәбенә йөрибез. Менә шулайрак. Менә йөзү, инглиз теле, музыка белән шөгыльләнү. Киләчәктә син кем дип күрәсең кызыңны? Уйлыйсыңдыр инде, һәр әни бит инде хыяллана, менә баласын андый итеп күрергә телим, андый итеп. Гомумән сәхнәдә күрәсеңме? Чөнки без инде аның бигәнен беләбез. Мин дөрестен әйткәндә аны сәхнәдә булуын теләмәс идем. Әлбәттә ул теге музыка белән шөгыльләнергә тиештер дип уйлыйм, чөнки хәзерге вакытта музыка мәктәбе ул безнең ничектер параллель рәвештә бара. Мәктәп белән, балалар бакчасы белән параллель рәвештә бара. Үзе өчен инде бу күбрәк. Гомумән теге ул телләр ярата. Шуңа күрә күбрәк менә шул өлкәдә булуын теләр идем мин. Инглиз телендә, бәлки юрист, шундыйрак ниләрендә әлегә уйлар. Чөнки әле аның яше бик кечкенә, аңлап бетереп булмый. Нәрсәгә омтылганы. Аңа әле барысы да кызык. Шуңа күрә. Менә Раяна инде безнең сирәк очрый торган исемнәрдән бит инде. Эльвина кем тапты исемне? Исемегез матур кем куйган дип әйтәләр бит. Бу исемне мин үзем эзләп таптым диясем килә инде. Безнең мөселман китапларыннан. Һәм инде балалар тудыру йортына чыкканда ук мин инде аның тудыру таныклыгында инде шушы исемне яздырып чыккан идем. Һәм бу исем аңа тулайым туры килә дип уйлыйм мин. Әлбәттә бу исем хатын кызларда бик сирәк очрый торган исем, әмма дә ләкин ул ирләрдә бар, Раян дигән исем. Һәм инде аның теге төшенчесенә килсәк, бу безнең гаит вакытында оҗмахка ачыла торган беренче ишек. Шуңа күрә ничектер менә минем өчен бик якын булды бу исем. Менә хәзер бит инде бик популяр безнең Instagram филтре һәм синең Instagram битеңә кергәч аңлап булмый. Бу Раянның Instagramы, әллә Эльвинның Instagramы бик матур фотолар куясың, әмма кызың белән күсенүдән курыкмыйсыңмы баланың? Лилия, бу сорауны миңа бик күп бирәләр, бик күп язалар да комментарийларда Instagramда. Шулай ук әти-әниләрдә инде, әби-бабайлар диясем килә инде. Шулай дип әйтәләр. Нәрсә әйтәсем килә? Иң теге күз тия торган, иң авыр кичерә торган күз тию ул минем өчен әни күзе, әти-әни күзе. Шуңа күрә мин инде бу яктан аны ничектер үзем сакларга тырышам. Теге белгәнемне укып, ничектер үзенә күрә бер талисман булып инде. Булай юк, алай куркмыйм диясем килә. Чөнки без монда бит Instagram шилтәреннән карап бик күп мәсәлән әти-әниләр үзләренә менә без кайдыр барабыз, алар да шунда баралар. Без нәрсә беләндер шөгыльләнәбез, алар да шуны белеп эшли башлыйлар. Бездә бит Instagram водитель. Бездә мәсәлән Instagram мин үзем аеруча төрле Instagramларны карап, балалар гомумән нәрсә белән шөгыльләнә, кая баралар,
шулай ук нәрсә кияләр, кайсы кибеткә баралар. Менә шундый әйберләр информация өчен ул бик җайлы әйбер дип әйтәсем килә. Менә нәрсә кияләр сорау чыккач, имә безнең өстәлгә карарга киңәш итәр идем сезгә. Без беләбез инде сезнең әниле кызлы, бик зауыклы кызлар икәнегезне. Һәм менә безнең редакциядән имә бәләкәй генә бирем Раяныга һәм әнисенә, күбрәк Раяныга инде ул. Раяны менә шундый матур гына курчак сиңа име? Әлеге курчакны киендерергә кирәк, ситуациясенә карап. Мәсәлән, әлеге курчак үзенең иптәш кызының туган көненә бара. Менә туган көнгә барганда ул нәрсә кияргә тиеш икән? Нәрсә сайлап аласың? Менә бу күлмәкне кидерәбез. Сез гомумән Эльвина еш бергә уеннар уйныйсызмы бала белән? Гомумән курчаклар белән уйнарга яратамы? Раяна дөресен әйткәндә бик курчаклар уйнарга яратмый диясем килә. Уйнап ала ул әлбәттә бер 10 минут, 15 минут имә теге дочки матер дип әйтәбез инде без уенны. Гомумән ул рәсем ясарга, биергә, ул һәрвакыт теге нәрсәдер кино төшерәм дип йөри инде ул менә шундыйрак. Аннан соң теге аның түгәрәкләре күп булгач, ул аның белән уйнарга вакыт та калмый. Ну, күбрәк ул теге садикта уйнаган соң бит инде аның түгәрәкләрдә уен формасында. Без күбрәк инде аның белән уйнарга түгел, гомумән сөйләшергә тырышабыз, кайдыр барырга. Теге шул ук менә хәзер җитте бит инде роликларда чыга башладык. Самокатларда күбрәк һава суларга, гомумән тормыш турында сөйләшергә, тормышта нәрсә эшләргә, ничек үзеңне теге төрле ситуацияларда менә шундый әйберләр белән күбрәк сөйләшәбез. Раяна сиңа киләсе бирем, имә балга бара бу кыз. Нәрсә кидерер идең? Бал. Бал. Зәңгәр күлмәк киергә булды. Менә шулай принцессага әйләнде дә куйды. Менә тормыш турында сүз чыккач, инде Эльвина шундый сорау бирәсе килә. Тормышта иң кыйммәтле киңәш кызың өчен, иң кыйммәтле дәрес нәрсә киңәш итәр идең балаңа? Беренчедән, әлбәттә, мин төрле ситуацияларда һәрвакыт акыллы булып калырга киңәш итәр идем. Һәрвакыт күңел белән гади булырга, кешелекле булырга, бер-беренә ярдәм итеп торырга, күбрәк аралашырга, күбрәк теге ничек әйтим инде? Ашык булырга. Ашык булырга. Һәм инде һәр теге нинди генә ситуация булмасын тормышында, мин аның янында һәрвакыт булачакмын. Һәм тормышында ни генә булмасын, ул беренче булып миңа килеп әйтүен мин теләр идем. Чөнки ул вакытта теге әни кеше дөрес юлны күрсәтә. Дөрес юлны күрсәтә һәм һәрвакыт аңлаячак. Диясем килә. Менә гомумән хәзер киемнәргә күчсәк индеме? Так. Син дискотекаларга барганың бармы? Бар име? Сиңа ашый торган егет бармы? Бар име? Менә хәзер әйдә бу курчакны дискотекага барыйк әле киендереп. Дискотекага. Бик кыска күлмәк сайлады. Кыска кызыл күлмәк киеп барып, бөтен кешенең күз явын алачак Раяна бу кичтә. Яле күрсәтә нинди күлмәк килеп чыкты монда. Менә нинди кызыл күлмәк кидердек без. Ой, молодец. Мен Эльвина киемнәр дигәндә нимә бала белән кибеттә йөрисеңме? Нинди киемнәргә өстенлек бирәсең? Без кызлар булгач, әлбәттә, кибеттә йөрергә яратабыз инде ул. Әлбәттә, теге хәзер бит инде бу проблема түгел. Кибеттә әйберләр бик күп. Әмма дә ләкин аның дөрестән дә теге матур гына түгел, сыйфатлы булу киемнәр бик сирәк эшер диясем килә. Әлбәттә, мин сыйфатлысын алырга тырышам. Әлбәттә, ул ничектер инде модадан калышмаска тырышабыз. Сойланабыз инде үзенә күрә, килешсен дип, матур булсын дип. Аның
ул үзе дә бик киенергә ярата һәм һәрвакыт инде һәр иртә садикка барганда инде балалар бакчасына ул инде кием сайлау, ул безнең өчен проблема. Бу ой кием белән бу күлмәк туры килми, прическа туры килми, ул һәрвакыт инде теге әле ул теге соңга калган вакытлар бар, соңга кала торган вакытлар. Ул вакытта шулай туры килә әле ул. Менә Раяның характер буенча дөрестән дә чынлап кыз. Аның ул теге үзенең знак зодиака дип инде. Йолдызлыгына туры килә. Йолдызлыгыдан кыз. Шуңа күрә ул дөрестән дә бик нәзакәтле, үзенә нәрсә кирәген белә торган. Нәкъ шулай. Хатын-кыз булып үсеп килә дип әйтсәң дә ярый. Әниләр, бәбиләр темасын дәвам итеп, әйдәгез бүгенге марафонның гади генә марафон түгел, хәйрия марафон икән. Исегезгә төшерик, шулай ук тамашачылар, Эльвина. Әйдәгез традицияны дәвам итеп, 34-34 кыска номерына БФ НАС сүзе белән башлап, үзебез күпме акча салырга телибез, шул сумманы җибәрик. Бәлки нәкъ менә без җибәргән суммадан балаларның балачагының иң матур хатирәсе җыелыр. Эльвина, шулай ук күрәм, сезнең бүләк белән килгәнегезме әлеге фондка? Әйе. Безнең гаиләдән шушы кичкенә генә бүләкне кабул итеп алсыннар иде. Әйе, без әлбәттә җибәрербез. Бик зур рәхмәт сезгә, кызлар, йолдызлар, килгәнегез өчен. Безнең марафоныбызга ямь истәгәнегез өчен. Әле киләчәктә дә күрешергә насыйп булсын. Амин, рәхмәт. Сау булашыр алдыннан безнең бүгенге көнебезнең төп партнеры үзебезнең Татарстан китап нәшриятында булган әлеге китапларны Раяны сиңа бүләк итәм. Безнең Татарстан китап нәшрияты бик сыйфатлы татар, инглиз, рус телләрендә заманча китаплар чыгара. Раяны кайткач, әниең белән әлеге китапларны бергәләп укырсыз, ярыймы? Рәхмәт. Рәхмәт. Исән бул. Дуслар, әлегә Раянызның китапларын укый торган арада без әйтәгез бергәләп мультфильм карап алыйк.